Кемдер әйткән, акыллы кеше әйткән, белемле әллә. Менә ди, иң яхшы ди, кешеләргә яшәү өчен шул 150 мең кеше торган шәһәрләр ди. Бер ягыннан шул бәлки хактыр ул. Чөнки менә зур шәһәрдә нинди була? Без менә Алияри бездә киң менә шул проспектлар, менә монда парк. Әйттем бит, әйтеп киттем инде. Шунасын ГЭСта бер зур парк бар, бигрәк анда ниләр, наратлар бик күп исе килеп тора шулай. Бигрәк. Шунасын Прибрежный парк бар, бик зур, 3, Парк Победы 4. Та кайда инде менә мәсәлән скверлар бар инде ни. Ул вакытта киң төзгәннәр инде. Шунысы яхшы ул менә. Тәсеп килә. Менә Оренбур мәсәлән анда тар урамлары. Менә мин әле бер дусым чакырды да апарды. Алар бәрәңге өергә дип без утырта дибез. Алар өергә диләр. Шунасын аны инде шуни. Шунда урамларында бер агач юк. Бер агач юк урамларында. Зират тулы агач инде менә шунысы әйтәсеп килә. Шунасын кайттым да мен әйтәм, мин авылдан шәһәргә килдемме, әллә шәһәрдән авылга килдемме? Аны алдым да мин имеш. Менә ошып хәзер күрсәтәм бәлки. Менә тегендә ике ряд агачлар тегендә күренми инде алар менә. Шуннан киләм. Ниләр, кайыннар уртасында аллея. Мен әйтәм, кара. Авылда андый нәрсә юк ие. Аларда хатта сыерлар да тотмыймы, урамда бер ни лепешка күрмәдем. Бер нәрсә юк. Шунасын мин бардым, ике малайы килде, киленнәре килде. Шунда эшләделәр. Бу даже минемчә даже тавык та суймады. Безнең әти мәрхүм, әгәр дә баллары килсә, киленнәре килсә, сарык та суеп куя әле. Хатта сарык та суя. Бездә авылда булды инде бер шундый саран кеше. Хәзер дә торадыр әле авылдамы, юкмы? Шул әйтергә кушмаган, инде ничә ел узды әйтергә буладыр. Имеш, кызына никах ясаган, бер тавык суйган. Шуннан әти мәрхүм күлде, саран шундый. Ул хатта минем бер мәрхүм абыйымда яңа ел каршы алган, минем абыйым юмарт, хатыны да юмарт, икәү кунакчылалар. Шуңа күрә шунда тукланып төрле ризыклар ашап утырды инде. Абыйым теге сөйли, теге тыңнаганга шуңа шатланып инде. Булар саран кешеләр шундый. Инде менә бер ике шатнама дуслыкка имеш миңа крас килгән. Теге одноклассниклардан икән. Не кирәк ул миңа әйтәм. Кайсы кешеләрне беләм. Шул ачуым килә, одноклассники, друзья. Нинди атаң башы друзьялар менә. Кайсылар менә классташлар җыйналган, мине ике тапкыр чакырдылар. Мен әйтәм, әгәр дә алар мине кызыксынган булса, минем битемә кирип, теге карап, караштырып нитерләр. Берсе дә кирми, Үлемтәдә берсе юк. Анда җыйналалар да, авылда да түгел әле беренче тапкыр имеш. Райцентрда имеш. Утырып 100 грамм эчәләр, 1-2 сагать шул сөйләнәләр, кайтып китәләр. Аларга уңай инде килделәр дә, Оренбурда мәсәлән каянмы 100 грамм эчтеләр дә, шунда кемдәдер кундылар да китеп калдылар. Миңа имеш кайтып килергә бер сутка юлда силкенеп барырга кирәк. Шул аларның 100 грамм дип не кирәк булалар. Алар беренчедән дә ни акча җыя да, күбесенчә мин аңладым инде, шутлап чыктым. Анда мәсәлән 1,5 мең яри ул гел ризыкка булса. Ул бит 1,5-нан ризыкка күп булса бер 500-600 калганлары эчемлеккә шул теге нигә алкоголь, ягъни алкогольгә китә инде. Вакытында газетта без советлар чорында 5 майда матбугат көннә имеш ресторанга итәләр. Вакытта әллә 5 сумнан җыялар, 5 сум ул безнең хезмәт хакы 110, 120, күп булса 130, 5 сумда күбие ул вакытта. Шундаса, мин эчмим. Кемдер абзый ана карап торам, теге бийләр кешеләр, ул килә дә өстәлгә
урысча әйтмешле, хлопнет рюмашку, хлопнет рюмашку, хлопнет рюмашку. Мен әйтәм, мә, бу йөрәгедә түзә икән моның. Ул теге аракы бит әшәке ул. Кешене исертә дә шул ук бетә, исертә дә шул, дурак итә дә бетә, дурак итә дә бетә. Шәраб булса, анда мәсәлән, бүтән нәрсә ул озакка җитер. Бу нәрсә инде? Шуны әйтәсем килә. Мин эчмим. Анда ризыкның күп булса, мин әле ресторанга йөри дирим, ял көнне барып. 1 сум 40 сумга ашап кайта дирим әбит, мәсәлән. Ул 1 сум 40 сум, 1 сум 40 тиен мәсәлән. Калганнары 3 сум 60 тиен аракка. Эчмәсәң, син нәрсә бирәсең анда? Алар тик шул эчергә баралар инде. Шунда булган бәйрәм. Кеше бит аңламый, теге минем Аллага шөкер, кан тамырлары бик нитми, авыртмый, теге нитми. Мин үзем менә мин бер кайчанда тыймыйм. Кемдер әнә мин туганнарым бар берсе, элек бик артык эчәләр, хәзер үзләрен тыйып, имеш мусулман булып, нәрсә тыйып, мин әйтәм, мин мәсәлән бер кайчанда тыймыйм үземне, шуңа күрә мин тик үземне тәрбияләргә тырышам. Менә ярамый, менә бу ярамый. Вакытында бер вакытта сырап, ягъни пиво часып килгән. Мин тордым да намазга бастым да намаз укыдым. Шул ук теге эчәсе дә килми, шул әйтәсем килә. Ул үзеңне үзең тәрбияләргә кирәк. Аңлатырга кирәк. Кайсы вакытта менә компромисс, мәсәлән, мен кичә бардым теге чизбургер, Биг Мак, гамбургер, нәрсәләр ашадым күп итеп. Бүген дә аз гына ашадым да, инде беренче күптән ашамагач тәмле дип тыелды, бүген ашап караганым, әйтәм, әшәке икән. Шуны әсәс килә. Ул менә кайсы вакытта бер нәрсә ошый, күбрәк аша да берсен. Безне әйтәм, килдем дә теге колбаса саткан хатын кызга әйтәм, менә сатучылар кайсы вакытта менә синең алдыңнан бер мужик торган әйтәм сатып, ул миңа аз гына аламсым килгәни, колбасан зыянын белгәч, ал миңа целиком бер колбасаны биреп җибәрде, оптовой продажа дип әйтәм. Ул дөрес эшләми, чөнки әздән алсаң, тәмне тыела да, тагы килеп аласың. Ул әйтәм, баш эшләми, күбрәк тизрәк сатырга тырыша. Мен әйтәм, безнең бабай вакытында хәлвә ул алып булмыйдыр. Бабай 12 сум пенсия булса да, 10 сумгамы шундый калай банкада, зур банка хәлвә алган да, күбесе ашап туйганнар, шунасын күптән ашыйсы килмәгән. Шунысы килә, мен дә әйтәм, яз көнне мәсәлән помидорчыга кыйбат. Аны кыйбатка карамастан күп итеп алып аша, шунасын узак бер вакыт күрәсем килми. Вот менә шулай була ул. Кеше ул теге кайсы вакытта әздән нитсә, тәмне дыйла. Менә мин дә алам да мәсәлән ни бүген әллә кая яшереп куйган икән, кышка булыр дип ниләр навод таптым да, кисәк суырам наводны, чәйне эчәм туктамастан, әйтәсем килә. Бер вакыттан туйдыра ул, бөтен нәрсә туйдыра. Бал да чыгышасың, шунысы бер күпме вакыт бал белән чәй эчмәсәң, соңдан бал белән, ипи белән чәй эчкәндә шундый шатланып нитәсең. Мин бигрәк тә балны яратам. Мин менә Чаллы шәһәребез үзебезнең кадерле шәһәребез. Ул балачактан шул бал белән мин беренче шул Чаллы белән таныштым. Чөнки монда безнең әтинең сеңлесе Езни торадыр. Әтияни вакытына кыш көнне алып кайттылар шушыннан бал. Теге юкә балы аппак каткан шундый. Шуны мин тишем сызлыйдыр, шуңа карамастан шул балны яратып ашыйдыр. Шунасы ничә ел узгач, мин университет бетергәч, ул базарны яза, шунда алтын каләм миңа бирделәр Казаннан. Базар хәбәрләрен яза. Мәйтәм, менә шушы базарда бәлки директор да шул вакытта булгандыр. Шушы менә базар эчендә әни мәрхүм апабыз Езнибез шунда йөргәннәр. Мәйтәм, менә теге вакытка машина время белән барсам, мәйтәм, нинди күңелле булыр, очратып сөйләшергә менә. Кырмыска ашый мине, керә дә аркамнан, шунда кырмыска мине ашый башлый. Ширки юк, кырмыска ашый. Ичмасам, кемне булса да кызыксындырам икән, Аллага шөкер. Элек мин шаяртып, каядыр үзгәрттем дә, әллә нимә, иштеме, магазин был пустой, полный была только продавщица дип булган, вакытында кибетләр буш торадыр кайсы вакытта. Хатта яңа елга да беренче алып булмыйдыр, мен вакытта яздым, онтым ничектер яздым аны. Яңа елга бүләкләр эзләп чыктым, кибетләрдән таба алмыйдыр. Әллә 91 елны булды ул хәл. Алабугада аптырагач акчалата таратканнар балаларга. Шуны мин язган идем. Шәһәр радиосы безне кабатлаган. Алабугадан шалтыратып скандал ясаганнар әле. Менә шундый вакыт булды.